Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Şit jirlerinin күзі алтын diler, şit jirlerinin күзі sarı sağış. Юкка гына халык телендә бу фикерләр яңгырамыйдыр. Бик күпләребез үз язмышы буйлап, үзенең бәхетләрен эзләп туган җирдән шит якларга сәфәр кыла. Кемнәрдер табу бәхетенә, уңышларга ирешә, кемнәрдер киресенчә әйләнеп кайта. Уңышларга ирешеп, үзен ерак Италиядә тапкан кунагым бүген сезнең белән очрашуда туган тел дулкыннарына киләнгәнсез. Бик кызыклы булачак. Күзгә күз парашып тапшыруын башлыйбыз. Мин аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева хәерле сәгатьтә дип эндәшәм сезгә. Якынрак килегез. Сәлам юлладык сиңа Рафис. Рафис Хөснетдинов. Италиядә яшәп иҗат итүче. Якташым дип әйтә алам. Якташыбыз Кырмыскалы районы Иске Шәрәй авылында туып үсеп, бик матур үрләр яулап, кабатланмас үзенчәлекле уникаль моңлы тавышы белән җаннарны иркәләүче Рафис Хөснетдинов үзе бездә туган телдә. Ничек кәйфләр, Рафис? Хәерле кичләр, хәерле көн. Зифа апа. Кәйфләр алабашкыз бирки рәхмәт чакыруыгызга һәм дә шушы форсаттан файдаланып, иң беренче сезне үткән юбилейгыз белән котласым килә. Сезгә тазалык, саулык, озын гомер күрешсә сәламәтлекләр теләп. Ах, егетләрский, шул кадәр дә матур минутларда башлыйбыз икән, ласа рәхмәтләр яусын. Рәхмәт. Туган көнегез белән. Рәхмәт. Рафис, син киткәнгә байтак еллар үтте. Үзең сөйләп үтәрсең. Кайтып йөрдең, чакыру буенча да, чараларда, концертларда катнаштың. Һәр даим үзебезнең сәнгать әһелләре белән бәйләнештә торасың. Ике республикада дип әйтәсе килә. Бик күп фестивальләр, конкурслар лауреаты. Элегрәк елларга кайтсак, Газиз Әл-Мөхәммәтов һәм Татарстанда бик билгеле булган Салих Сәйдәшев конкурсларының лауреаты булган кешесең. Калганнары хакында әйтеп бетәсе түгел. Инде әле яңа гына яңа татар җыры конкурсында мин үзем шаһит булдым. Син җырың белән бергә җиңү яуладың. Шулай бит. Шуңа күрә әңгәмә бик тә шундый халыкның күңеленә хуш булыр дип уйлыймын. Ләкиннәрдә бу юлысы кайтуың максатлы иде, бераз сагышлы булды. Шит җирләрдә кемдә әйтмәй, хәлең ничек, балам дип. Синең белән минем уртак иҗат җимешем дә бар бу тарафка. Телефонда әнкәй тавышы. Син миңа шалтыратып, минем белән танышканда, сөйләшеп, уртак берәр иҗат җимеше булдырсак иде, Зифа апа дигәч, әнкәйне сагынам, әнине, туган ягымда калган. Бигрәк үзәкләремне өзә, телефонда булган тавышлары колакларымны иркәли, илһам бирә яшәргә, еракларда гел сагынып яшим дип, әниң авырып киткәч, кайтып Кырымда соңгы көннәренә кадәр торырга форсат табып, пандемия аркасында да эшләр бераз тукталып калып, син бирегә туган җиргә юл алып, һәм ни кызганыч, кайтып сәгатьләп кенә җирләргә өлгерә алмый калдың. Димәк, бу юлысы кайтуың синең менә шушы халәтең белән билгеле булды. Шул хакта сөйләп үтми, әлбәттә, мөмкин түгел. Әйе, бу кайту мәзрәк кенә кызганычлы да бул, чөнки сез әйтеп үткәнчә алдан кайтып, әниемнең янында булып, ярдәм сузып, ярдәм итеп, апа белән бергәләп, апанда тора иде, авылда. Соңгы көннәрне ярдәм итәргә итеп, шулай дип, яңа елларны әнием туган көне дә иде, ноябрь аенда бергәләп утырып, сөйләшеп, хәл-әхвәлләр дигән кебек утырырга дип өметләнеп юлга чыктым инде. Алданрак кайта алмадым, пандемия аркасында самолетларны кыскарталар. Аннан билет алулары да кыен иде, эшләгән эшемнән дә рөхсәт бирмәделәр. Аннары эшемнән увольняться итеп, көчләп кайтып китәргә уйладым. Шулай дип кайтып китеп, кайтып җитүемә инде әлбәттә кайгылы хәбәрне миңа әйтмәделәр. Аэропортка килеп төшкәч кенә якыннарым каршы алырга килгәч апаларым, иде ничек хәлләр дигәч, инде туган иде хәлләр шундый, әниебез бүген төнлә китеп барды диделәр. Шулай итеп кайтуыма әниемне шул өлгердем җирләргә генә инде. Шулай итеп әзрәк Урыннары җмакта булсын дип әйтик.
Чөнки дә безнең туган җиребездә шундый моң илчесен үстергән әнкәй. Италияларга кадәрле Башкортстаныбызның данын саклап алып барган егеткәйбез. Әлбәттә инде, әгәр дә әнкәйгә кагылышлы, туган якка кагылышлы икән, иң беренче инде кичкенә Рәфисне күрәсе килә. Менә берәр генә җирдән инде, барып кына, карап кына, берәр ярыктан гына карап торасы килә. Шәрәй, иске Шәрәй урамнары буйлап йөгереп йөргән Рәфиснең кайсы вакыт аралыгында җырчы булу хыялы күңеленә килгән. Балачак һәрвакытта кызык бит Назиф апа, сез дә әйтеп беләсез бит инде, без моңлы җырлар язасыз, сезнең җырларны тыңлап, җырлап бетәрлек түгел, ул чит җирләрдә менә тыңлаган чакта да мин күзе яшьләр түкмәчә тыңлап утырганым юк. Шуңа күрә балачаклар искә килеп төшә күз алларыннан, бөтен авыл урамнары, күрше тирәләр, йөгереп йөргән чаклар, кечерткән аралары, алмалар, весь менә барсы да килеп төшә ул күзгә. Күз алдына шул чакта инде һәрвакытта ул минең генә үткән түгелдер инде ул. Һәрбер баланы утырышка бастырып җырлаталар дип сөйләйбез бит инде. Нишләптер әниятиләр һәрвакытта утырышка бастырып җырлаткан булалар инде. Мин дә шул вакытны искә алам, әниләре шулай мәҗлесләр, күрше-күлән кергән чакта мине утырышка бастырып, әклимә җырын җырлата торганнар иде. Күршеләр керсә дә шул әклимәне сорайлар иде. Мин шул әклимәне өйрәнеп яраткан булганмын инде. Һәрвакытта шушы күз алдына килеп төшә. Әлбәттә, аннары мәктәп, авылда мәктәп еллары инде, укытучылары мине укыткан. Диваев абый, директор школы безнең, мине укыткан татар теле әдәбиятының Наилә апалар, анда минең класс укытучыларым, алып баручыларым Фәрит абыйлар, Гөлнур апалар, алар һәрвакытта да мине беренче биюгә өйрәткән Зәкиф апалар, менә алар инде миңа сәнгатькә юл ачтылар. Менә кемнәр, алар арасыннан исәннәр, Аллага шөкер, ишетеп торсыннар, горурланып утырсыннар, без үстергән Рәфис дип шулай бит тапшыруыбыз аша, аларга сәлам әйтеп, рәхмәт тә әйтеп утырыйк. Рәфис, мәктәптә мөгаен да син бик акыллы гына, тыйнак кына, итәгатьле генә егет булып үсеп, гел яхшы билгеләргә өлгәшкәнсеңдер, шулаймы? Егет кешенең бит инде ул төрле чагы була. Ул бер чакта тыңлаучан да, бер чакта әзрәк гызыгы да китеп аласың бит инде. Авыл баласы булгач, үзара талашып, сугышып талган чаклар була. Бу кызык чаклар инде. Мин бер 8нче класска тикле бик тә шук малай булдым инде. Әзрәк яратайдым, кайда булса да җырларга чыгып, биергә, оялчанлыкта түгел иде инде ул. Менә бер теләк бар иде сәнгатьтә һәрвакытта үземне күрсәтеп, үземне күрсеннәр дигән кебек. Һәм дә инде үземнең иптәшләр класслар арасында да әзгенә теге гызыгы дип килеп чыккан чакларда була торганы, чөнки һәрвакытта да синең барасың, син чыгасың, син шулай дип мин әзгенә әйткән чакларда булгала иде инде. Әмма инде азак үсеп киткәч, уже 10нчы классларда укыганда бергәләп концертлар куя башладык, классташларым белән, бергә сабакташларым белән инде ансамбльләр, бию ниләре куеп шулай итеп кыюланып киттек, җегет кызлар булып шулай итеп инде әзрәк кенә дуслашып, матур итеп алга атладык. Шушы матур аралыкта әлбәттә искә алмый мөмкин түгел, тулы гаиләдә әти ничек хәтердә? Әлбәттә, ул чакны мин әйтәлмим, исемдә дип, чөнки гаиләбездә без 5 балабыз. Мин гаиләбезгә 5нче бала булып киләм. Әни мине бала тудыру йортына чагында әтибез килгән күрергә, әмма дә аның соңгы килүе булган. Мин 6 көнлек кенә бала булып әтисез калдым. Әним кайтуыма әтибезне күмәргә җыенганнар. Шулай итеп 5нче бала булып килүемдә, әтисез калуымда миңа әзгенә бу язмышымда бер олы бер яра булып калды. Мин әтисез үскәч һәр вакытта да бер яра күңелдә. Артык дулкынландырасым килмәй, чөнки мин үзем дә шулай үскән кеше буларак бик аңлыйм. Рәфис белән башка вакыт сөйләшкән вакытларда да мондый тукталышларда күңел йомшарып китәргә генә тора. Җырларыңның моңнарында, моңнарыңның ноталарында чагыла. Синең менә шулай үскән чакларың, Рәфис. Шуңа моңлы җырчы булып җитешкәнсең син. Мөгаен да бергәләгән җилләр дә булган. Шул ук вакытта яратулар да. Туганнар арасында кемнәр тагын җырлый иде? Бишәү арасында, синнән башкаларда. Әти исән чагында абыйларына 12, 13, 6 яшь аларга булган. Һәм әтибез бар төрле гармоннарда уйнаган. Һәм аларны да гармоннарда уйнарга өйрәткән. Ике абыем да гармонда уйный, икесе дә җырлыйлар, бийләр. Һәм дә инде апабыз да бик моңлы, бер апабыз бар. Ул инде җырга оста.
Üçüncü abim, ol İsansa Afganistan'ın yaklalarında hizmet edip kayıttı. Ol da özü garmunda oynay, jırlaydı. Менә шундый музыкаль гаиләбез. Димәк, барыгыз да бергә җыелганда бик күңелле булган үскән вакытларда. Шулай. Шулай бит инде. Мәктәп тәмамлана, мәктәп тәмамланганда күп кенә җырлап үскән җегетләр, юк, җитдирәк берәр һөнәр сайлыйбыз дип, башка юллар белән дә китәләр. Ә син? Укыган чакта андый теге түгел генә бер урынга барып укырга кирип эшкә барам дигән ниндидер уен булмады. Теләк инде, әлбиттә, үз урынын табу һәрберебезнең уенда инде ул. Мин мәктәп укып беткәч, сәнгать юлына китәргә уйлагач, Уфа сәнгать институтына юлларга уйлаган идем. Минең яшем март аенда булгач, армияга вакыт иде. Шуңа күрә мине армияга алдылар да, мин бер кайта урынга кирип, укырга кирип кала алмадым. Шулай итеп, армияга хезмәткә киткәч кенә үземнең юлымны сайлап алдым шулай. Бәлки армия сафларында булуың әйбәттә булган, шыныгып һәм бу балачак кыялларның тормышка ашыруны җитдирәк итеп уйлап кайткансыңдыр. Һәм уйлап кайткаштың, тормыш ничек дәвам итте? Кайткач инде, әлбиттә, сен әйтмешләй, уже егет булып кайттың, дөнья күреп, шулай ук мин чит илдә хезмәт иттем, Германия якларында. Анда икән дөньяларны күреп, бөтен ничек халык яшәгән, мин һәрвакытта кызыксына идем, ничек халык яшәй, ничек йөри, нинди телдә сөйләшәләр. Аларны күреп кайтып, мин үзем туган ягымда да әзгенә үземнең тормышымны икенчерәк төзәсем килде. Чәчкәләр яратаммы, агачлар утырту ягыннанмы, сәнгать ягыннан шулай һәм дә үземне шушы сәнгать юлына алып индәсем килде. Шулай кайткач, мин Кырмыскы районының сәнгать сараенда кружокларга йөри башладым. Инде театраль кружогына, аннан шулай җыр кружогына да. Шунда мин үземнең кая бар икән юлымны сайладым дип әйтәсем килә. Шунда йөреп. Уку еллары, менә бу сәнгатькә ныклап тартылу бит әле үз аллыгына җырлавың белә булмый. Шын-шынында һөнәр алыр өчен кулыңа диплом алырга кирәк. Уку елларын инде шушы сәнгать районында йөргәч, Газима апалар бар иде, алар шушы бар кружокларны оештыручылар инде. Бер тапкыр килде дә, Рафис, син җырлый белмәйсеңме ди. Мин үзем театральный кружокка йөридем инде. Мен әйтәм, Газима апа, бер дә әйтәм, менә безгә ди Газиз Әлмөхәммәтов конкурсына ди җырчы кирәк. Әйдә җырлап кара әле, бездә әле яңа практикага килгән бер ханым да бар, ул училищен беткән ди. Ул син белән занимация итәр һәм син өйрәнеп кара ди. Шулай без аның белән занимация итеп алдык та, йөреп инде. Миңа беренче дәресләр бирде ул ханым. Аннары мине шушы конкурска җибәрделәр. Мин шушы конкурста сәнгать, үзешчән сәнгать түгәрәкләрендә катнашучылар категориясендә кирип, ул Газиз Әлмөхәммәтов конкурста дипломат булып кайттым. Һәм дә миңа шуннан кайткач сәнгать училищесына керергә тәкъдим иттеләр. Мин сәнгать училищесын белмәйдер идем инде, кайда икәнен, аны каян беләсең, информация юк бит инде. Аннан киттем институтка. Институтка барып кирдем дә, һәм дә анда институтта уже экзаменнар бара иде. Миләүшә Галиева, Бану Валиевалар утыралар иде. Һәм алар минең халык җыры, башкорт халык җыры Азаматны җырлап ишеттердем дә, чыгарып көтеп тордылар һәм дә әйттеләр инде, тавышым бар туганым, әмма безгә әзрәк мин сәнгать институтының уровенен белмәйдер идем шакта. Аларга инде әзер җырчылар кирәк бит инде, анда программа авыр, анда ариялар җырларга кирәк, романслар. Миңа әзрәк кенә укуымның ише белеме дә юк бит инде, ноталар да белмим. Шулан әйттеләр инде, безнең училище, сәнгать училищесы бар, без сине шунда бәлки тәкъдим итәрбез диде. Һәм дә Бану апа Валиева бигрәк тә инде ул ныграк нитте кыстады, укытучыларны, комиссияларны, җегет ишәп бит, яхшы җырчы, әйдәгез менә язайык дип, үз кулы белән язып, барсыннан да имза алып, мине сәнгать училищесына ибәрде. Бар җыгыр, анда хәзер 3нче тур бара ди, сине менә шушы язу белән керсен дә бирерсең диде. Шулай итеп, мин сәнгать училищесына килеп, 3нче турга кирип, экзамен бирдем. Киттем. Училищены тәмамладың. Училищены тәмамладым. Һөнәрнең юнәлеше була бит инде. Кая таган юл алынды? Училищены тәмамладым, бик матур итеп, һәм дә миңа шулай ук тәкъдим иттеләр сәнгать училищесына, институтына керергә. Шунда итеп, сәнгать институтына Миләүшә апа классына кердем. Анда бер ел укыганнан соң Миләүшә апаның классы тулы иде, ул миңа Вахит Хызыров классына бирде. Аннары мин инде Вахит Хызыровта Лилия Әхмәтовна Каримовага күчтем. Шулай мин сәнгатемдә Лилия Әхмәтовна Каримованың классында укып, институтны тәмамладым.
Менә хәзер институтны тәмамлаганнан соң аралык синең әле уйда да юк бит инде Италиягә каядыр китү. Ни өчен шундый кайсы вакыт аралыгында ул карар кылынды? Монда калырга түгел. Нинди авырлыклар белән бәрелеш булды? Нинди максатларың юл тапмый тордылар? Әйтәләр бит, кайда сиңа кыен икән, димәк син ул җирдә түгелсең әле. Димәк син әле үзеңнең кирәк җиреңдә түгелсең. Менә бу кыен аралык турында кыскача булса да ишетәсе һәм беләсе килә. Италиягә кадәр булган аралык сиңа нинди максат китерде анда юл алырга? Укыган вакытта ук инде иштә торган идем инде. Менә Абдразаковлар җиңеп кайттылар Италиядә, теге якларда, шуннан Аргенбаева бар, менә Светлана, ул җиңеп кайтты, шунда укып йөри дип инде. Һәр вакытта ишеткән чакта үзем дә бик күп конкурсларда йөрдем инде. Ул һәр вакытта да ул җырчыга кирәк тә ул һәр конкурста барып үзенә стимул алып кайтырга, үсеш кирәк. Шушы үсеш ярдәм итә яңадан-яңа үзенең башка якларында ачарга. Һәм дә мин 3нче курста уже сәнгать институтында укыганда безнең режиссер Ифат Ахмет чакырды театрга, хотя бы стажер булып кер дип. Мин шунда 3нче курста уже сәнгать институтында укыганда театрда, оперный театрда уже стажер булып эшләй башлаган идем. Һәм дә алар белән аралашканда менә шушы теләк килеп чыкты. Мөмкинлек булса барып укырга, мөмкинлек булса менә дөресрәк шушы җырларны, арияларны өйрәнергә, итальян телендә, чын телдә өйрәнеп, ишетеп өйрәнсәң иде дип миндә хыял туды. Һәм шушы хыял ничек тә мин теләйдерим тормышка ашырырга. Һәм дә Светлана Аргенбаева белән бер сөйләшкән чакта, Светлана әйтәм шулай, мин теләгем бар иде, ди, мөмкинлек бар инде ул диде, менә ди, әгәр теләсәң язып җибәр син диде, бер хат шушы мәктәпләргә ди. Алар сине бәлки җавап бирерләр диде. Мин шулай итеп хат язып җибәрдем дә, миңа где-то бер айдан соң җавап килеп төште Италиядән. Менә инде хәзер күпме еллар син Италиядә яшәп иҗат итәсең. Әйтәләр бит, әлеге дә баягы халык сүзе белән әйтсәк, син килә дип, биредә яшәгәндә генә, о, Италия дибез. Әмма син килә дип, берсе дә йомшак салам түшәп куймаганнар. Шулай бит. Иң беренче нинди кыенлыклар белән очраштың Италиядә баргачта? Һәм теге күңелең кайткан вакытларда булмастыр, кайтып китәргә микән? Ничек нишләргә икән дигән төрле карарларга уйларыңны йөгертеп караганда кыенлыклар кичергәннәреңне мин инде сөйләшкәннәрдән беләм. Менә шушы аралыкта ныгынып ничек аякка басып кала алдың? Егет кешенең дөньяда үзенең гомерендә төрле чак була. Төрле чакны да мин уйлыйм инде җиңеп чыгарга тиеш, төшенкеләргә бирелергә дә тиеш түгел, чөнки ул сине ныгыта, ул сиңа өмет бирә, юлыңны ача дип уйлыйм. Әлбәттә Италия килеп төшкәч, мине беркем дә җиңнәре кулай җәйп каршы алмады. Мин килеп төштем коры урамга. Тел ягыннан да, тору ягыннан да урын белеп булмай, кемгә барасың, кемгә керәсең, туганнарың да юк, телендә яхшы белеп булмый бит инде. Хәт монда укысак та итальян телен институтта да һәм эштә дә килеп төшү белән мин шулай поезддан төшкәч карап тордым да, мәйтә кая барасың? Барган җирем консерватория иде, Парма каласындагы. Шушы консерваториягә барып укый башладым. Һәм дә тулайтырак бирмәйләр. Укырга йөрергә кирәк. Үземнең кая барып кергәнемне, нишләгәнемне беренче вакытларда аңламай йөрдем. Ушым китеп нишләргә, хәзер кайтып китәргәме, калыргамы, үземнең карьерамны Уфада эшләгән театрымны ташлап китеп. Мин башымда бер генә уйды. Кеше көлдермәшә, курыкмаша килгәнсең икән, төшеңне кыс та алга укы. Хәзер инде син Италияны шундый җылы итеп сөйлисең. Ул хатирәләр инде синең барыбер да авыртып кына торган төшләр булсалар да, син безгә бик горурлы, Рафис. Аннан кайтып, шундый матур иттереп үзеңне сәхнәләргә бирә беләсең. Аннары син бик кызыклы булар сәнгать әһелләренә дә, яшьләр үсә, алар да безгә дә ши җирләргә китеп шулай Башкортстан даннарын яуларга, Башкортстаныбызны ши җирләрдә җырлап шулык азаматларны да шунда хәбәрле алып барырга дигәннәре дә булыр. Ләкин дә анда син әйттең, бар да контракт буенча бизнеска килгән. Тик шулай гына беркем дә безнең кебек заявлениелар язып, имзалар куйдырып, кирип калмый, фақат контракт белән. Шулай. Һәм инде син анда гына бер генә Венециядә гына түгел, бөтен калалар, бөтен илләр арасында гастрольләрдә йөреп, тагын байтак кына Италиядан тышта бик күп илләрдә, гастрольләрдә, сәфәрләрдә сәяхәтләр иткән кешесең. Шулай бит. Менә шундый Рафис безнең белән күңелле. Әле без аның белән Италияга барып җиткәндән әлен генә азрак кына үттек, ә мин инде аның күңеленә тирәнрәк керәсем килә. Сезгә кызыклы булганрак сорауларны бирәсем килә. Рафис, шуны
Шитләп үтеп булмый инде. Беренче хисләр, беренче мөхәббәт, бәлки беренчеләре генә гаилә корырга алып килмәгәндер. Шулай да синең Италиядә түгел, биредә гаилә корган көннәрең калды. Биредә синең балаң үсә, биредә синең инде дәвамчык бар дип әйтәсе килә. Шул хакларда мөхәббәт кашан кагылды икән бу моңлы матур күңелгә? Беренчеләре кем булды икән дип утыралар. Кырмыскалы кызлары бәлки беләдер дә, әйтми генә утыралардыр. Ә минем дә беләсем килә. Һәм инде аннар инде беренче хисләрдән җитди итеп өйләнү булдымы, яки инде бик уйлап та өлгермәстән өйләнү булдымы? Ни өчен аралар өзелеп китүгә алып килде? Менә хәзер үзем дә инде менә булайрак итеп диккать белән тыңларга утырыйм әле. Әлбәттә, гаиләгә күчкәндә инде һәр вакытта да һәркемнең дә кызыксыну зуррак, һәркемнең дә теге сәхнәнең икенче ягында күрәсе килә дигән кебек, ал яктагында гел генә матур якларын күреп кенә риза буласы килми. Сәхнәнең икенче ягы әлбәттә катлаулы, анда бик күп караңгы Кит булмас. ниләре бар дигән кебек. Диләр инде теге якта. Шул, әлбәттә, мөхәббәт бар инде, ул мөхәббәт юк дип әйтеп булмый, чөнки яшь вакытта һәркемдә гашыйк була. Мин укыган елларда шушы тылы тракта йөргән чакта таныштым үземнең хәләҗифитем белән. Ул да сәнгать ягында эшләй торган иде. Венера исемле, аның белән без шулай танышып китеп, гаилә кордык. Шуннан улыбыз туды. Салават исемле улыбыз. Ничә яшендә аңа хәзер? 23 яшьтә. Алар мин торган Италиягә килеп кайтып йөрделәр, Аллага шөкер. Әмдә бүгенге көндә улым укып бетеп эшләп йөри, Аллага шөкер. Бәйләнеш бар, яхшы Бәйләнешебез мөнәсәбәт. бар, бергә улыбызны үстерәбез, тәртиплебез, алган дибез. Әмма шулай да аралар никтер өзелгән сәбәбе бармы? Бәлки инде бу сорауга бик кагыласырга да кирәкмәстер, ләкин дә. Дөнья хәле төрлечә була инде, сәдибет. Атта да кәртәдә дә бар дибез, инде шуның кебек. Икебездә дә булгандыр инде, башка нәрсәдер типкәндер син дисәң дә була инде, бездә тай типкән диләр бит инде. Шул бер ниндидер кереп киткәндер инде. Горурлык манда ниме икән? Икебездә бездәге овеннар гороскоп буенча йолдызны буенча Тәкәбберрәк булып киттегез инде. Икебездә карьера кешеләр дигән кебек, аның да карьера, минем дә карьера. Шул вакытта бәлки урын дөрестлектә булмаячак, икебезне аңламаячак без аерылышканбыз инде. Венерага кадәрле мөхәббәтнең зурысы белән очрашканнарың булдымы яшьлектә? Яшьлекнең дә яшь чагында. Мин үлем әзинә дип дә түгел, тирәнрәк чыксам, һәр вакытта мин ниндидер сәхнәгә Тиз гашык булучан идеңме менә яшьлектә? Авылда үскәч бит инде ул авылның үзенең бер кагыйдәләре бар. Гаиләдә тәрбият үстерәләр, гаиләдә ниндидер кагыйдәләр бар. Ул элекке хәзерге заманда балалар кебек дискотекаларга йөрмидек бит инде. Һәр вакытта уку да, өйдә уку, клубка чыксаң, анда так шулай без укытучылар карап торалар бит инде. Мәктәптә инде укыганда ниндидер язмалар бар иде инде ул теге Кемнәрнеңдер чәчләреннән тартулар, шештән тарту, аннан самолетлар ұшырулар, хәтерлисең икән рогаткалар бар иде. дәфтәрләр бар иде, җырлар язышып, теге көндәлекләр языша торган. Шул көндәлекләргә ниндидер сүзләр язып куя торган иде. Әмсал бар иде. Шулай да аралап кемдер якын булып күңелдә хәтердә калганмы яшьлектән? Бар иде. И шатланып утырсын әле якта сине күрсә. Онытмаган икән Рәфис дип. Якташым инде, авылдашым минең Фәния исеме. Әле тормышта. Тормышта Бәбиләр үстергән. Бәбиләр үстерәләр, әйе. Эх, Фәния. Италиягә кадәрле китәргә мөмкинлегең булган бит синең. Эльвирасы да бар иде. Эльвира дигән ике классташым, икесенә дә бик якты карашым белән менә аларга мин шул күлне сәламнарны әйтәм. Яшьлек сәламнәре озатабыз.
Мәхәббәт шундый көч, ул әгәр дә күңелдә булмаса, күңелгә кермәсә, бу кадәр синең кебек моңлы итеп җырлап була микән? Син яңадан Венерадан соң башларыңны югалтып гашык була алдыңмы? Bir кискәнлек бәк икенчегә ябешмәделәр бит инде. Аннары шушы Италиягә киткәч, тәзрәк тормышның авырлыклары булгач, минем ниндидер ул якка мөмкинлек тә уемда булмады. Күңелең кайтты. Күңелем кайтты һәм дә шушы бөтен тормышым белән шушы сәнгатькә мин шуңдым. Ничек булса да үземне укытырга, аякка бастырга, эш табырга, югалып калмаска, кеше күлдермәскә дигән уй белән, фикер белән мин гел укуымны алга атладым, укуым белән. Уку алга бара, аның белән бергә эшең дә алга барган, җырларың да алга бара, яңгырап тора, ләкин бит бар бит әле ират халкы өчен хатын-кыздан да икенче төрлерәк авыррак дигәннәр дә бар, егетләрдән ишеткәнем бар. Барыбер сәхнәне ябабыз, пәрдәне тартабыз да үзең белән каласың. Шул вакытларда уйланганың юкмы? Әлеге вакытта да барыбер мин үз кешемне табарга тиешмен бит. Мин бит инде ялгыз гына картлыкка китәргә тиеш түгелмен дип. Әле бит әле синең яшәп чагың, дәртле чагың. Шундый уйлар керәме башка рәвис? Әлбәттә кергәндә, чөнки Салават айга җырлаганча салкын чәй белән генә утырып булмый бит инде. Чынаякны белән. Шуңа күрә кайры чакны 2 яшькә булса дип уйлап куясың, чәй дә эчәсе килә, кем белән сөйләшәсе дә килә дигән кебек. Әлбәттә, анда торгач инде үземнең хәлаҗифете булмаса да якын кешем бар инде. Италиядә димәк, әле синең күңелең буш түгел. Әле сагынышып торасыз инде байтак ара әле син бу яктасың. Шулай бит вакытлыча гына. Әйтәм әле, тапшыру алдыннан гына булды инде күңелем, кайтасы да килә башлады дип кайтасы дип Италияны. Әйтә бу якка кайтканда монда кайтасы килә дип әйтә инде Рафис, шулай бит. Инде шушы аралыкта үзеңә кагылган көчле ихтияр көчең булмаса, син бу кадәр җиңүләр белән Италиядә калып, фатирлар зур бик матур фатирларың хәзер бар. Теге барып кергән көннәрне искә алырлык та түгел бит инде. Шундый матур шартларда яшәгәнеңне син Татарстан әһелләрен, сәнгать әһелләрен чакырып, берникадәр безнең яктан да кунаклар һәр даим булгаладылар. Аралашып яшисең, аларны хөрмәт итәсең, аларны Италия белән якыннан таныштырдың. Шундый матур мөнәсәбәтләрдә яшисең ике республикада да. Син гомумән тормышта көчле кеше дип, көчле ихтиярлы кеше дип уйлыйсыңмы үзеңне? Әллә киресенчә бар бит? Ул көчлелек тә түземлек тә дөньядан яшәй киләдер. Сез әйттегез бит, тимер шынага дип. Корыш шынага. Менә шушы авырлыклар күргән чакта, рәхәт чаклар булган чакта ул җайлап сине шынып тора ахыры. Элеккегә караганда ниләр үзгәрде синдә? Элекке яшь Рәфискә караганда. Элеккегә караганда мин хәзер тынычландым. Кайсы яклап? Күңел дә тынычланды, аннары дөньям әйбәтләнде дигән кебек шуңа да тынычландым хәзер. Каты аягымда басып торам, Аллага шөкер. Шуңа күрә хәзер үземнең ниндидер күңел тынычлыгым бар. Шул яктан мин хәзер нык үзгәрдем. Өмитем, яшәүемнең өмите бар, киләчәгә бар. Мин шуңа тынычландым, шуңа мин туры күземне ачып карап яшәйм. Менә син бер арада әйттең, Венерада мин дә карьера турында уйладым. Син максатларыма ирешә киләм. Карьера минем беренче чиратта дип әйтә аласыңмы? Һәм бу карьера мөнәсәбәтләрендә акча синең кайсылында? Ул шул карьера дип әйтүем булган булса да, мин аны әйтим хәзер яңгылышканбыз дип. Яңгылыш уй булгандыр дип. Чөнки ул карьера белән генә яшәү дөрес түгел. Чөнки һәр вакыт әйтмешләй, кайткач бер кешең булса иде, янында йөгереп йөргән балаларың булса иде, янында якын туганнарың булса иде, туганнарың белән бүлешеп яшәсәң иде, аларның елмаюын күрсәң иде, алар сиңа җылы сүзен әйтсә иде, янында әти-әниең булса иде, менә шушы иң бәхетле, иң кирәкле нәрсәләрдән дип уйлыйм. Менә шушы булмау, шушы яклардан ишетмәү, ул тагын әйтсәм инде йөрәктән нык зур яра булып калдыра. Менә әле әйтәсе килә, син шул хәтле якын итеп сөйлисең туганнар белән. Хәзер аралар син киткәч тагын яраклаша бит инде. Туганнар белән мөнәсәбәтләрең бүгенге көнне ныклы нигездә каламы син Италиягә киткәндә? Синең күңелләреңнең йомшак җирләре, шул килеш аларга булган мөнәсәбәтләрең сине яклап, ераклардан саклап, сагыну сәламнәре булып узатып калырлармы? Ул серле түгел, сер дип әйтеп тә булмас, чөнки ул безнең гаиләдә генә булган хәл түгелдер инде, бар дөньяда шулай ул. Туганнар булган чакта төрлесенә була. Һәр бер нидә дә
теге ниде бер сыер була диләр бит инде, әйтсәм бит инде. әйе. Ул башка да безнең гаиләдә бар дип уйлыйм инде, чөнки әзрәк кенә таралыштык туганнарыбыз белән. Аңлашмаучанлык бар. Әнкәй киткәч. Әнкәй киткәч. Әлбиттә мин ике олы абыйымнан өметләр көтеп яшәдем гомер буе һәм дә яшим бүген дә. Бәлки аңлашырлар, яхшы хәл, яхшы уйга килерләр. Мине читкә калдырмаслар дип, чөнки апам һәм төпчек абыем мине бик нык поддерживать итәләр. Әлбиттә бүген әйтмешләй туган йортыңа кайтып кер ишек ачып кер йортың булмагач, син кая барасың? Кемгә керәсең? Син кешедә 3 көн кунак булсаң, 4нче көнне син кунак түгел бит. Иң хәтәре шул. Әлбиттә мин алардан нык итеп күңелемнән әле суынмаганмын. Өмет итәм, барсы да яхшы булыр. Син бик матур иттереп җырлыйсың халык җырларында. Кирәксә композитор, бөек шәхесләр безнең көйләрендә, җырларында һәм үзең дә матур итеп җырлар иҗат итәсең. Үзең иҗатка, үзең язучы, җыр язучы булып ничек киленде? Сәнгать училищесында укыганда ук инде теге үзебезнең курсташлар белән алар арасында инструментны нык белгәннәре бар иде, фортепианоны, баянда уйнаганнар. Алар белән җыелышып утырган чакларда һәрберсенең ниндидер үзенең моңы бар бит инде күңелендә, берсе шигырь яза, берсе көй яза. Шулар белән җыелышкан чакта һәрберебезнең бер талантыннан башка тагы бер таланты бар иде инде. Һәм алар үзара шул талантларын күрсәтеп комнаталарда, бүлмәләрдә җыелган чакта җырлашып утыра торган идек. Һәм мин дә шул теге шагыйрь белән җырчыларның нидер инде ул төнне бөтен ниләре кичкене киләдер ахыры, бөтен моңнары, талантлары чыга. Йоклар алдыннан яткан чакта һәр вакытта да башка нидер сүзләр килә башлай, нидер моңнар килә. Шушылар мәйтәм нишләп килә икән дип үзем уйлап йөри башлагач, шуларны кыягазга яза башладым. Аннары инде шушылар беренче минем шигырьләрем булып китте. Шуларны мин китапларга, үземнең дәфтәрләргә язып калдырдым. Аны әни рәхмәт инде, урыны җәннәттә булсын. Берсен дә югалтмый, һаман да саклап барган. Әле менә кайткач, аларны берәм-берәм карап барам. Һәрбер дәфтәрем, һәрбер китабым бүгенге хәлдә дә торалар. Һәм дә инде шул сүзләрдән соң беренче җырларда китте инде. Чыгып. Халыкка танылган дип уйлаган, бик популяр дип үзеңнең җырлар арасында да төрлеләре була бит. Шуның кайсын әйтер идең менә безнең телевизор караучыларыбызга хәтерләренә төшереп үтик әле җырларның исемнәрен аз гына әйткәләп үтик. Әлбиттә инде иң матур инде әлбиттә Диләпа Булгакова сүзләренә язылган "Кошлар озатырга соңладым" дигән җыр. Аны без Диләпа белән бик тә фаҗигале булган хәл безнең Курск подводный лодкасы егетләрне арнап язган идек. Рәфис, әгәр дә шушы минутларда туган тел дулкыннарында biz синең тавышыңны ишетәсе килсә, кайсы җырыңнан берәр өзек кенә булса да безнең колакларыбызны иркәләтерлек итеп чак кына җырлап бетмәссеңме? Уфа юллары пыяла, таш булса таймас иделә, минем йөрәкәем яна, сине булсаң янмас иде. Ай, афарин! Әллә кайларга китте күңел? Әллә инде йөгрек дулкыннар белән кагылдык без туган тел аша күңелләренә безнең телевизор караучыларыбызда. Менә сәхнә артында сине игълан иттеләр һәм син сәхнәгә чыгарга торасың. Кемдер дуга укый, кемдер кулларында амулет дибез бит инде рус телендә, ниләрдер тагып аны барлап тора, ниндидер теләкләр уйлый, син нишлисең? Бер вакытта да уйлаган булмады апа. Чыгасың да китәсең. Чыгам да китәм. Уйлап торган булмады. Үзең ышанасыңмы менә чыгасың сәхнәдә барда яхшы булыр дип? Мин теге чыккач уйлыйм, икенче тын ачылган кебек көтеп алам сәхнәгә чыгуны. Чөнки ул бер генә вакыт, бер генә минут, бер генә мөмкинлек, бер генә чыгу. Шулай да сәхнәдә берәр ниндидер бер ялгышлыкмы, берәр көтелмәгән вакыйгамы, бәлки ул кызыклы да, бәлки кызганычрак да көтмәгәндә булдымы берәр синең белән шундый хәл? Әлбиттә, Уфа опера театрында эшләгәндә бик кызыклы хәлләр булганлар булды инде. Аларның берсе без летучий мышь дигән оперетта куя идек.
Мен анда Альфред ролын җырлыйдыр. Анда бар шушы Бал Рословскийның нинде чыкканда ал канатларын нитеп җәеп сәхнәгә баскычтан төшәргә тиеш иде. Безнең анда Платонов директор оркестр иде, дирижер итә һәм менә шушы Граф Орловскийның нинде зур балда килешеп бөтенсе көтеп торалар, летучий мыш төшкәнен инде бу төшеп килә безнең яңа ел алдында булган спектакльләр зал туп-тулы. Ну, баскыч нык дикән менә шулай эшләнгән. Хатын кызлар бит инде үкчәли аяк киемнәр дә кияләр. И төшкән чакта нишләптер китте безнең летучий мышыбыз üstten dur итеп тәгәрәп килеп төште аскы сәхнәгә тикле. Бөтен зал тын калды, оркестр туктады. Безнең директор оркестр шул кул күтәргән ки карап тора нәрсә булды икән дип. Безне котыбыз очты. Шул хәтле ярый инде ул балай. Очрактан ничек чыктыгыз? Ул безнең ни солистка сикереп басты да туфлиләр атып бәреп и җырлай башлады икенче арияларын шушы бетергәнчә ариясын инде. Без дә шок катып калдык инде. Ярый бернинди хәүф хәтәрсез булды менә шул хәл. Кызыклы вакытлары да, кызганыч вакытлары да була торганнары булгандыр. Ул сәхнә тормышы һәм әйдәсе килә, якыннар бар, дуслар бар, сине кадерләгәннәр, хөрмәтләгәннәр, яратканнар, яратмаганнар да бар. Шулай бит. Булсыннар аларда. Кешеләрдә еш ялгышасыңмы? Була инде Зуфа шәдәсен төрлечә бит һәркемгә дә Сен тиз ачыласыңмы беренчедән кешегә? Аннары ялгышулар булганмы яки вакытта чын күңелем белән сөйләшәм, чын күңелем белән мөрәҗәгать итәм. Аннары ни хәл, ничек булганы инде Ходай үзе белә бит. Мактауны яратасыңмы, тәнкыйтьнеме? Күбрәк тәнкыйтьне, чөнки тәнкыйть булган саен кеше үсә, аның ниндидер таләпчәнлеге үзенә карата нигә килә. Уже ниндидер кирәк. Ох, мин шулаймын я, юк, мин доказывать итәм дип алдымга атлайсың. Менә бит нинди Рәфис, күп сәнгать әһелләре безнең эстрада җырчылары тәнкыйтьне күтәрә алмый торганнары да бар. Бик инде Instagram әйтергә кирәк, контакт челтәрләрендә йөзеп яшисеңме, әллә инде бик сакмы син анда? Әлбәттә бик сак, чөнки ул челтәрләр бит инде. Ышанып бетмисеңме яки киресенчә синең вакытны күп алмасын дисеңме? Юк, чөнки ул челтәргә әллә ни нәрсә язып та куеп та була бит инде. Без татар бит тотып карамыйча ышанмайбыз. Мин шуңа күрә күбрәк барып, күреп, үз колагым белән ишетеп, шуннан гына мин әйтергә мөмкинмен. Шулай икән, бу булай икән. Анда укысаң инде, анда Алла сакласын бит инде. Сине нәрсә елата ала, сине нәрсә кыздыра ала шигырьдән чыкканча? Безнең халык җырлары, туган як, гаилә, менә шундый моңлы безнең борынгы җырлар, аларны мин тыныч кына җырлай да, тыныч кына тыңлый да алмыйм. Нишләптер, я бәлки яшь барганга да инде нәрсә кыздыра. Җибеклек. Җибеклек кыздыра ала микән? Менә мин җибеклек кыздырып җибәргән. Яратмыйм. Җылап, әйтмешләй теге авыз нитеп утырганнарны. Бездән дә бит Алла сакласын инде кыен торган кешеләр бар, гарип кешеләр бар. Аларга карасаң әйтәсең менә, алар да шуларны булдыр, мөмкинлекләре бар. Алар да шул хәтле куялар героизм ниләр, батырлык. Безнең аяк кулыбыз исән сау, күзебез күрә, колагыбыз. Юк, син шул вакытта кызып киттең, кызып син әллә нишләй алмыйсың, ләкин кызып китәсең. Кызып китәм. Менә кешеләр белән мөнәсәбәтләргә кергәндә, ниндидер уртаклык сүзләр тапмаганда син күрсәтәсең үзеңнең кызу кеше икәнеңне, яки син инде алай тыныч кына Юк. чыгасың очрактан. Шул. Урыслар әйтмешләй, промолчи, за умного сойдешь. Рәфиснең кайсы иң яхшы ягы сыйфатын яратасың һәм иң кимчелеген дә әйтик әле. Җырларга яратасың, шул ягын яратам. Кире ягы кайсы Рәфискә комачалый аяк чалып тик тора? Кире ягы инде әзрәк үземнең өстенә нык талап чалмын. Үземне менә борып бетереп, һәрберсе идеаль булмаган өчен менә кайбер кеше карап торып торган. Булдымы, мал эшләп куйган, шуннан китә дә бара бит. О, аптырап та тормай, әйбәт чыктым, алама чыктым. Максатчан кешеме син? Мин менә пока шул квадратларга куеп бетмәсәм, юк. Спорт белән дуссыңмы? Менә кешеләр әйтә, без сине кайткан саен сәхнәләрдә карыйбыз. Син һәр вакыт гәүдә төзелеше менә шуннан ары артканы юк. Бу электән генетик юллар белән дә киләме, яки син үзеңне бик сак кына? Җырларга яратсам да, ашарга да яратам дип әйтеп булмый бит. Безнең җырчылар бит инде ашарга да яраталар, җырларга да, диафрагма да кирәк дип. Аша ягыдан мин сайлашанда түгел, нәрсә бар, Ходай нәрсә бирә, шуны ашыйм. Әлбәттә инде бик күп түгел. Италиядә иң яраткан ризыгың? Балык ашлары.
Балыгачлары. Балыгачлары. Әгъмән син ялгызрак дөнья көтүче булгач, сорыйсы килә, нинди ризыкны үзең пешереп ашаганда яратасың? Менә сагындырып кына пешерә торганымы, яки киресенчә тиз генә пешереп ала торганымы? Мин азыкны аермыйм Зифа апа. Барсын да яратам. Һәм дә үзем Талымсыз гына пешерергә дә яратам. Нәрсә пешерергә яратасың? Бәлешләрдә пешерәм, кыймакта пешерәм, балыкларында кыздырып ашыйм үзем, итләрендә һәммәсендә. Иң яраткан ризыгың. Иң яратканым. Берәрсе кунакка чакырырга уйлыйлар бәлки сине әйдә. Әлбәттә, Алла бирсә. Ни ярата? Анда балыклар бит инде диңгез балыклары. Шул диңгез балыкларын алам да мин фольга белән төреп, фольгада духовкада пешерәм. Авыздан сулар килә. Нык тәмлесе шул. Бурычларың кемнәр алдында бар? Әлеге кадерле булган гомер үткәннәреңнән. Бурычлыбыз инде һәммәбез дә әлбәттә Ходай алдында инде. Шулар инде әлбәттә ата-ана алдында һәм якыннарыбыз алдында дип уйлыйм. Алда куелган иң зур максатың һәм Рәфиснең киләчәгенә нинди теләгең? Якын туганнарым исән сау булсыннар, авылдашларым исән сау булсыннар һәрберсе дә. Максатым, теләгем, олы теләгем. Һәм дә үзем исән сау булып булуыма ярдәм итү. Яңадан яңа җырларга насыйп итсен. Зифа апаның җырларын җырларга насыйп итсен Алла бирсә. Һәм дә инде туган якта яшәгән бар якташларыма, Татарстаныма, Башкортстаныма, барча җырның сөю дусларымның исән сау булуын теләр идем. Мин инде бигрәк тә соңгы сораулар бик күп синең белән сөйләшергә. Бер тапшыру кысаларына сыйып бетмәле түгел. Чөнки дә бик күп кырлы сәләтле егетсең, күп кырлы. Мин синең белән яңа татар җырында аралашып байып кайттым, Рәфис. Байып кайттым. Шул кадәрле тирән күңелле, шул кадәрле гади дә була белә. Һәм үзенең бөеклеген белми генә бөек тә булып яши белә торган егетләрнең берсе. Бүген әгәр дә экранның теге ягында яшьләр, күңелләре кыбырдап кына тора торган, сәнгать юлыннан китәм дип торган егет кызлар, Италияга, каяларга, чит җирләргә барып, җыр юлыннан китсәң иде дә, Рәфис Хәстутдинов кебек үссәң иде дигәннәргә нинди киңәшләр бирер идең? Иң зур киңәшем, мәкалдә әйтмешләй, 7 тапкыр үлчә һәм 1 тапкыр кис дияр идем. Чөнки дөнья матур булса да, ул чит илләрдә үзенең мөмкинлегенә, үзенең түземлегенә ышанырга кирәк. Чит илдә сиңа таяныр таяк юк. Ил яшамна таянма диләр бит. Шуңа күрә таяныр кеше булса гына, үзенең көчеңә ышансаң гына чит илләргә чыгып китү мөмкин. Һәм дә инде әгәр дә талантыгыз булса, югалып калмагыз. Бер кемгә дә карамагыз. Һәр вакытта алга атлагыз, үсегез, үсешегез, бер-берегезгә ярдәм итегез, көнләшмәгез дияр идем. Рәфис, кайбер вакыт 1 сәгать гомер бушка үтсә дә, гомеремнең бер кисәге югалды дип утырасың. Син беләсеңме, телевизор караучыларыбызга, шәхсән иҗади төркемебезгә миңа нинди матур минутлар бүләк иттең. Үзе рәхәт, шундый ягымлы кичерешләрдә булып, байып калдым тагын бер дип ассызыклап үтәсе килә. Киләчәгеңдә булай дип әйтер идем, чит җирләрдә солтан булганчы, үз илеңдә алтан бул дигәнен мин бу соңгы юлын азрак башкачарак әйтер идем. Италиядә да солтан, Башкортстаныбызда солтан булган егетләрнең берсе булып кал. Эшлә дә, яшә дә, кайда телисең шунда, җырла да. Кайтып та җырласын, китеп тә җырласын, араларыбызга сукмакларга чүп тә төшермәсен, яшәсен. Киләчәге бик матур булып, балкышлы булып, яңа исемнәр, яңа үрләргә, яуларга кыю адымнар белән барсын дип сиңа бик зур рәхмәт әйтеп саубуллашам. Амин. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, Рәфис Хәснетдинов белән булган һәм башка бик күп сансыз тапшыруларыбызны да сез яңалардан яңадан YouTube каналының Зифа Нагаева битенә кирип карый аласыз. Алай гына да түгел, Рәфис, безнең мөмкинчелекләребез зур, сәнгать әһелләре өчен генә түгел тапшырубыз, кемнеңдер әти-әниләренең олуг бәйрәмнәре, юбилей кичәләре, туй тантаналары, бәлки дә алтын туйлар, гомумән кемнең нинди матур язмышында үткән гомер юллары бар, яктырта алабыз. Моның өчен туган телгә мөрәҗәгать итә аласыз, ягъни социаль челтәрләр аша шәхсән миңа Зифа Нагаевага. Шулай үтте бүген бергә Рәфис белән матур көн. Иртәгә тагын ниндидер бер көн туа. Бу көнегезгә мин булай дип әйтер идем. Илһамланырга, сиңа да, Рәфис, барчабызга да яратырга, елмаерга, шаярырга, кемнедер гафу итәргә. Бәлки кирәк булса кемнедер гафу итмәскә. Һәм инде тулы бер көн белән яшәдем дияргә мөмкинчелек алып килгән көннәрнең берсе булсын.
күзгә күз карашып, тапшыруында яңалардан очрашканга кадәр. Әлегә сау булыгыз. Искә төшерегез безне. Һәр вакыт димим, кайчандыр сирәк кенә булса да.